Денис Осипов и Ринас Хаирдинов. Ринас Хаирдинов белән Денис Осипов ут бетеп ишекләре ябылып туктап калган трамвайдан кешеләрне чыгарырга булышканнары өчен бүләкләнә. Җәйге челлә булганлыктан транспорт салонында һава калмый. 15 кеше аннан чыга алмый торган. Алар трамвай тәрәзәсеннән эчкә кереп ишекне каерып ачып барысына да ярдәм итә. Хәзер бөтен кеше ярдәм кылу сузырга бик ашыкмый. Беркем дә килмәде. Үзебез икәү напарник белән кешеләрне чыгардык. Ислам Әсхәдуллин махсус хәрби операция башланганнан бирле егетләргә ярдәм итә. Башта яшеренү челтәрләре, окоп шәмнәре ясап җибәргән булсалар, быел районнарында бер төркем волонтерларны җыеп, коры ашлар әзерли башлаганнар. Ел дәвамында 100 000 порция узатылган. Төрле хатлар килә, бик күп кенә рәхмәт сүзләре килә, ашларыгыз бик тәмле дип. Шундый вакытта инде без тагын да күбрәк эшлис килә башлый. Әлбәттә, тагын да күбрәк инде булышырга телибез инде. Түбән Камадан Рукия Сәхәбетдиновага 93 яшь. Ул да хәрбиләребезгә ярдәм итүдән күңелемә тынычлык алам ди. Үз пенсиясеннән егетләргә дип 200 комплект эшке кием сатып алып җибәргән. Хәзер чираттагы партияны әзерли. Авыр чирда тордым, Ленинградта бөтенесе ачлыктан үлделәр. Шуңа күрә ярдәм итәргә булдым. Ә менә бу М7 трассасында юл һәлакәтенә эләгеп, үлем хәлендә яткан кызның тернәкләнеп килгән вакытында төшерелгән фото. Аңа бер-бер артлы берничә операция ясыйлар. Тәненең һәрбер органын өлешләп җыярга туры килде ди белгечләр. Операцияны табиб-травматолог Марат Хакимов ясаган. Мин батырлык кылмыйм, бары тик үз эшемне генә башкарам. Бу кызны коткаруны могҗиза демәс идем. Шулай да табибларга бик нык тырышырга туры килде. Кешеләрнең сәламәтлеген кайгырту тормышымның аерылгысыз бер өлеше. Бүләкләү тантанасын Ватан геройлары көне уңаеннан оештырганнар. Медальләрне 50дән артык кеше һәм оешма вәкилләре ала. Без гади тормышта батырлык үрнәге күрсәткән кешеләрне, балаларны, гаиләләрне бүләклибез. Алар башкарган эшләр һәрберсе игътибарга лаек. Иң мөһиме берсе дә рәхмәт яки мактау сүзләре ишетер өчен тырышмый, ә күңелләре кушканга күрә булыша. Әлеге премия ел сайын яше, вазыйфасы, нинди һөнәр иясе булуга карамастан, безнең арада каһарман һәм батыр кешеләр барлыгын дәлилли. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.